Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, рөхсәте белән алтынчы хадискә килеп җиттек. Без инде кайчандыр узган, өйрәнгән хадисне яңадан узабыз бит инде. Алтынчы хадис. Моның исеме инде шикле әйберләрдән саклану хакында. Шикле әйберләр булса, ягъни алдан ук әйтеп куям инде, әгәр дә хәләлме яки хараммы икәнлеге төгәл билгеле булмаса, ул әйберләрдән нишләргә кирәк? Качырга кирәк, сакланырга кирәк. Бу инде җәмәгать тәкъвалыкка керә. Бу очрак тәкъвалыкка керә. Ләкин тагын бер сүз бар, тагы бер сүз бар. Ул атала әл-вара дип атала. Әйтергә авыррактыр инде бәлки, ләкин ул саклану. Тәкъвалыкның бер төре әл-вара, әл-вара дип атала. Бу җәмәгать тәкъвалыкның бер төре. Кабатлап әйтәм, әгәр дә кешегә нинди дә булса бер эш Яки сүз хәләлме аны эшләргә, хараммы икәнлеге төгәл билгеле булмаса, ул шикле әйбердән сакланырга тиеш. Мөселман кешесе шикле әйберләрдән сакланырга тиешле. Әгәр дә, мәсәлән, сөйли торган сүз булса, сөйли торган сүз булса, ул кеше Мәсәлән, әгәр бер кешегә сорау бирделәр ди, ул сорауга җавапны белмәсә, шикләнсә, нишләргә тиеш? Иң яхшысы дәшмәскә тиешле. Аллаһу әгъләм дип әйтергә кирәк. Аллаһ белүчерәк дип әйтергә тиеш. Соңрак җавап бирергә тырышырмын дип әйтергә кирәк. Галимнәрдән сорармын дип әйтергә кирәк. Һәм әгәр дә син шикле әйберләргә җавап бирәсең икән, белер-белмәс, син үзеңне дә һәм башкаларны да адаштырасың. Шуның өчен э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сөйли башлаганчы һәм нинди дә булса бер гамәл кылганчы баштан гыйлем ал дигән. Ягъни белергә кирәк баштан. Белергә. Бу хадис, җәмәгать, бик зур хадис. Хәләл белән харам арасында булган шикле әйберләр хакында. Шикле әйберләр хакында. Нинди шикле әйберләр булырга мөмкин? Менә бу хадис шушының кадәр җиренә җиткереп безгә аңлата, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңлата. Аның кебек аңлату әлбәттә мөмкин дә түгел. Ләкин инде әлбәттә шарх кирәк, шарх, ягъни аңлату кирәк. Аңлатырга кирәк. Бу хадисне Әбу Габдулла Нугман ибн Бәшир Әбу Абдуллаһ Нугман ибн Бәшир дигән сәхабә радияллаһу анһума алардан Аллаһ Тәгалә разый булсын, ягъни әтисеннән дә, әнисеннән, э, әтисеннән дә, үзеннән дә. Ул әйтә: "Сәмигъту Расул Аллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләм якул". Ишеттем ди, Аллаһ илчесеннән ишеттем ди. Анарга Аллаһ Тәгаләнең сәламе, салаваты булсын. Һәм аның гаиләсенә дә. Нәрсә дип әйтте ди? Иннәл халәлә бәйинун ва иннәл харама бәйинун ва бәйнәһума умурун муштәбиһәтун. Ла я'ләмуһунна кәсирум минән нас. Ха, тәрҗемәсе. Дөреслектә, дөреслектә. Хәләл булган әйберләр, ди, билгеле, ачык билгеле, ди. Хәләл булган әйберләр ачык билгеле. Һәм шулай ук харам булган әйберләр дә ап-ачык билгеле, ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә конкретлаштырып, нәрсәнең хәләл икәнлеген һәм нәрсәнең харам икәнлеген ап-ачык күрсәткән. Шулай бит? Мәсәлән, нәрсәләр харам дигән? Кол, эй, Мөхәммәд алейхиссалату вассалам әйтте, Аллаһ Тәгалә әйтә, Әтлу ма харрама алейкум раббукум. Сезнең Раббыгыз Аллаһ Тәгалә нәрсә сезгә харам кылды? Һәм санап китә. Мәсәлән, үлгән хайван ите, дуңгыз ите, фәхешлек, күрсәтеп эшли торганы да, яшереп эшли торганы да. Аллаһ Тәгаләгә белмәгәнеңне сөйләү ди. Ягъни ширк кылулар Аллаһ Тәгаләгә. Мәсәлән, дуңгыз ите ашау, ятимнәр малын ашау, сихер белән шөгыльләнү, әти-әнине рәнҗетү. Ягъни болар зур гөнаһлар һәм болар бөтенесе, ягъни санап бетереп, бетереп булмый бит инде боларны, әйме? Ягъни санап, э, ягъни санап бетереп булса да, бөтенесен санап китмибез. Ягъни билгеле менә болар. Бу әйберләр харам, билгеле ди. Һәм шулай ук хәләл булган әйберләр дә билгеле. Аллаһ Тәгалә хәләл кылган әйберләрне без беләбез. Нәрсә, харам булмаган әйберләрне Аллаһ Тәгалә бит инде хәләл кылды. Мәсәлән, ипине, виноградны, хөрмәне һәм башка җиләк-җимешләрне Аллаһ Тәгалә хәләл кылган бит инде. Хәләл. Бисмилла әйтеп суелган хайван итләре, мәсәлән. Һәм башкалар. Болар билгеле. Ләкин ди араларында ди шушы харам, менә бер якта харам билгеле, бер якта хәләл. Ике арада ди шикле булган әйберләр бар ди. Ике арада шикле булган әйберләр бар. Ягъни хараммы ул, хәләлме билгеле түгел. Менә бу очракта нишләргә? Аны ди, җәмәгать, менә моны аерым аерым истә калдырырга кирәк. Ла я'ламуһунна кәсирун минән нас. Аны бик күп кеше белми ди. Бик күп кеше белми. Менә шушы арадагы шикле булган әйберләрне ди. Бик күп кеше белми. Ләкин җәмәгать бик күп кеше белми дигәч, нәрсәне аңлыйбыз? Аны кайбер кешеләр белә дигән. Шикле әйберләрне, шикле әйберләр бар, шикле әйберләр. Аның нинди хәләлме ул, хараммы икәнлеген кайбер кешеләр белә, ләкин бик күп кеше белми ди. Бик күп кеше кемнәр инде алар? Гыйлемсез кешеләр, әйме? Ләкин аз гына кешеләр беләләр, гыйлемле кешеләр. Ләкин правило, правило, менә шушыны истә калдырыгыз, җәмәгать. Әгәр дә Без белмибез икән, нәрсәнең хәләл, нәрсәнең хараммы, хәләлме икәнлеген. Шикләнсәк, без анардан нишләргә тиеш? Сакланырга тиеш. Ни сәбәпле? Чөнки син үзең дә теләм, теләмәгәнчә, үзең дә теләмәстән харамга төшәргә мөмкинсең. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шуңа күрә әйтә дә: "Фәмән иттака шубухати факад истабраа лидинихи ва гирдихи." Әгәр дә ди берәү, бер мөселман иттака сакланса шикле әйберләрдән, Ул, ди, ул кеше үзенең динен саклый һәм үзенең намусын саклый, ди. Әгәр бер кеше шикле әйберләрдән сакланса, менә монда иттака дигән сүз бар, тәкъвалык. Әгәр тәкъвалык нәрсә дигән сүз? Саклану дигән сүз. Әгәр дә сакланса шикле әйберләрдән, шикле әйберләрдән, ул кеше үзенең динен саклый. Дин нәрсә белән бәйле? Иман белән бәйле, әйме? Иманын саклыячак, иманына зәгыйфьлек килмәячәк, динен саклыячак, тәкъвалыгы артачак, тормышының бәрәкәте артачак, әгәр дә харамнардан, шу шикле әйберләрдән сакланса. Вә гыйрдыһи, һәм намусын, ди, саклар, ди ул кеше, ди. Ничек аңлыйсыз, җәмәгать? Әзрәк аерылыгыз да әзрәк каләмнәрдән. Һәм намусын саклар дигәнне ничек аңлыйсыз? Намусын. Әгәр дә шикле әйберләрдән сакланасың икән, һәм ничек намусыңны саклый аласың? Намус, честь дигән сүз урысча әйткән вакытта. Әйе, үзең өчен тыныч буласың һәм кешеләр сине хөрмәт итә, яманлап сөйләмиләр. Кара әле, менә шушы әйберләрне эшләде дип әйтеп, халык бит сөйләргә ярата. Кара, намаз укып йөргән була, мәчеткә йөргән була инде үзе, дип әйме? Ләкин әгәр дә синең шушындый, әйтик инде, кырын-мырын эшләреңне күрсә, сизсә, халыкка шул гына җитә кала һәм ул анарга ябыша. Чөнки мөселман кешесе ул кара сыерлар янындагы ак сыер шикелле яки кара каргалар янындагы ак карга шикелле. Менә җәмәгать, ак киемгә ничек иттереп тап тисә, шунда ук күренә башлый. Мөселман кешесе дә шушылай сакланырга тиешле. Чөнки мөселман булмасаң, гади халык фикеренчә, ул эчсә дә яхшы, гулять итсә дә яхшы, урласа да яхшы. Ул нормально, ул кешенең күңеле генә чиста булсын дип алдана. Ә менә мөселман, намаз укый торган кеше, мәчеткә йөри торган кеше, ураза да тота, Коръән дә укый, садакалар да бирә, исерткеч тә эчми, бер нәрсә, бернинди гөнаһ, гөнаһ, зур гөнаһлы эшләрне эшләми. Ләкин әгәр дә бер эшен эшлә, бер ярамаган бер эшне эшләсә, анарга шунда ук гаеп ыргыта башлыйлар. Ничек диеп? Үзе мәчеткә йөри, үзе фәлән. Мәчеткә йөрмәсә ярый. Намаз укымаса ярый. Менә җәмәгать, шуңа күрә менә саклану тиешле. Кеше сөйләмәсен өчен генә түгел, җәмәгать. Ул бит әле кеше синең аркылы диннән дә э, ераклашырга мөмкин. Менә шулай сөйләшәсең дә, очрашасың да, кесәләреннән тәмәке чыгаралар. Тәмәке чыгаралар да әйтәләр, э, сиңа ярамый, бар, кит кырыйга. Сиңа ярамый, син монда ни? Э, сиңа ярамый, ягъни син бөтенләй бүтән төрле кеше дип күз алдына китерә ул. Анарга ярый янәсе. Анарга да харам бит инде ул. Ә сиңа ярамый. Э, теләсә нәрсә сөйләшә башлыйлар да, ярамаган әйберләр турында, фәхешлек турында, мәсәлән, оятсыз мәзәкләр сөйли башлыйлар да, э, сиңа моны тыңларга ярамый, бар. Ягъни ул көлеп әйтә әле ул аны, көлеп әйтә. Бу э, кеше э, сиңа ярамаганнан түгел, ә бәлки э, диннән көлү максаты белән шушылай әйтә ул. Ягъни мөселман кешесе ул аерым менә ул күренеп тора ул, күренеп тора. Һәм ул хәтта үзенең оятсызлыгын да хәтта шушы мөселман кеше янында көзге янында басып торган шикелле күрә ул аны. Хәтта ул аның янында сөйлисе дә килми ул аның турында. Менә э, шуңа күрә шикле әйберләрдән качырга да кирәк һәм качырырга да кирәк һәм тазартырга кирәк. Кешеләр э, синең хакта начар уйламасыннар. Начар уйламасыннар. Менә тагын шушы урында искә аласым килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең э, хадисендә килә. Игътикаф вакытында мәчеттә кунып, э, Рамазан аенда бит инде, э, игътикаф кылу сөннәте бар. Ахыргы 10 төнендә. Игътикаф дигән сүз инде шушында китмичә, шушындан торып гыйбадәт кылу дигән сүз. Хатыны килгән пәйгамбәребезнең Сафия килгән, хәлен белергә һәм ул аны чыккан озатырга сөйләшеп торалар. Шундый караңгы вакыт инде. Һәм кешеләр узып баралар, ике кеше узып бара. Һәм э, шушы шәүләне күргәч инде, алар тизрәк кызуланып китеп, адымнарын тизәйтеп, тизрәк китеп баралар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм ничек дип туктата аларны? Ашыкмагыз әле ди, ашыкмагыз әле ди, туктагыз ди. Бу минем ди хатыным Сафия ди. Тегеләр бит бернәрсә сорамадылар. Ләкин, ләкин алар әйтергә мөмкиннәр иде, менә анда э, фәлән бер хатын белән сөйләшеп тора. Монда җәмәгать әйтергә ярамый икән. Ярар, теләсә нәрсә уйласыннар. Ярар, теләсә нәрсә уйласыннар, Аллаһ бит белә дип түгел. Пәйгамбәребез ник туктаткан аларны? Шайтан э, калебләренә, йөрәкләренә начар уйлар кертмәсен. Мәгаз Аллаһ тегеләр әйтәләр, Аллаһ сакласын, без сезнең хакында хакта андый уйлар э, уйлаганыбыз да юк, Башыбызга да кергәне юк, дип әйтәләр инде. Һәм пәйгамбәребез әйтә, юк, ди, шайтан, ди, кешенең кан тамырларыннан, ди, йөзә, ди, бал йөзгән кебек, ди. Менә бал, сыек бал йөзеп бара бит әле. Менә шуның кебек, ди, кан тамырларыннан йөзә, ди. Кешенең күңеленә вәсвәсә кертә. Шикле әйберләрдән, димәк, сакланырга да һәм кешеләргә дә юлны ябырга кирәк. Менә бу хәдистән без шушындый гыйбрәт алырга һәм үзебезгә заключение шушындый ясарга тиеш. Нәтиҗә ясарга тиешле бу хәдис харам әйберләргә юлны яба торган хәдис. Харам әйберләргә юлны яба. Әгәр дә кешедә ә, менә бая әйткән әл-вара дигән әйбер булмаса, саклану, тәкъвалыкның бер төре дидек бит инде, әйме? Әгәр ул булмаса, анарга исе китмәсә, шикле әйберләргә исе китмәсә, ул әкертен генә инде аннары харамны да эшли башларга мөмкин, чөнки җиңеләя бара анарга юл. Менә мәсәлән әйтик, э, нинди шикле әйберләр булырга мөмкин соң мәсәлән? Менә сезнең уегызча. Шикле әйберләр. Бу ул бер караганда шикле әйберләр юк кебек инде. Менә әйткән бит инде, харам әйберләр бар, хәләл әйберләр бар. Билгеле. Ләкин бит пәйгамбәребез әйтә, арада аңлашылмый торган шикле әйберләр бар ди. Менә мәсәлән, әйтик, сорау биргәннәре дә бар шушындый. Юл кырыенда үсә торган, анда кырда үсә торган, ничек дип әйтик инде, теге яшелчәләр мин дип әйтик, кукуруз, борчак, көнбагыш һәм башкалар. Аларны туктап, аларны өзәргә, ашарга ярыймы, юкмы? Менә сез хәзер әйттегез ярамый дип. Ярамый булса, ул нәрсә була? Харам була. Катгый рәвештә монда дәлил булырга тиешле. Әгәр дә катгый рәвештә дәлил булмаса, син харам дип әйтергә тиешле түгел. Харам дип әйтергә тиешле түгел. Монда халәл. Халәл дияр өчен дәлил кирәк. Карыйбыз хәзер дәлилне эзлибез. Ә галимнәр арасында барыбер шушындый бер фикердәге заключение юк андый. Әле бит мәзхәбләр бар, мәзхәбләр арасында бар төрле-төрле аермалар. Галимнәр әйтә, хәдисләргә таянып, әгәр дә бакчада, бакчада забор булмаса, забор булмаса, ягъни э, зәмәт диясез бит инде, әйме, койма, койма белән әйләндереп алынган булмаса, ул вакытта анда анда туктап, аны ашарга ярый. Ләкин үзең белән кәрзин, капчык, арба белән килеп төяп алып китү э, белән түгел. Туктыйсың, ул кешенеке инде ул, оны утыртканнар бит инде. Шуны авыз итеп, авыз итәргә ярый. Берне, икене, мәсәлән, әй бит. Ләкин монда куеныңа тутырып, капчыкка төяп китәргә ярамый. Аннары соң, аннары, бу нәрсәне аңлата диләр галимнәр? Җәмәгать, моның турында сөйләсәң дә, аерым бер темада сөйләргә кирәк. Әгәр дә койма юк икән, койма, ул димәк, бу монда хуҗасы аның димәк борчылмый. Анда бернинди сакчы да юк, сторож юк. Этләр куймаганнар анда саклап торырга. Димәк, ярый. Узып киткән вакытта аны ашарга авыз итәргә. Ләкин нинди шарт? Үзең белән төяп алып китмәскә. Әгәр шулай ук бакча тотылган, бакча тотылган, тотып алынган бакча. Анда менә кайбер алмагачлар, мине груша агачларымы, чияме, э, кырыйдарак торалар да койма буенда, урамга коелалар бит инде, әйме? Боларны алырга ярый. Һәм хәтта бакчага кереп, бакчага кереп, хәдистә ничек килә? Өч тапкыр хуҗаны чакырырга. Өч тапкыр хуҗаны чакырасың. Хуҗа, э, бакча хуҗасы дип кычкырасың. Хозяева дип кычкыралар бит әле цыганнар, шулай бит. Монда җәмәгать, монда шул кычкырасың да, әгәр дә хуҗасы чыгып рөхсәт бирсә, ашыйсың, әгәр дә хуҗасы булмаса нәрсә? Шулай ук ашыйсың. Монда дөрес җавап бирмәсез, ашыйсың. Ләкин җәмәгать, җәмәгать авыз итәр өчен генә берне, икене, мәсәлән. Анда да кайбер галимнәр әйтә, ач булсаң гына дип. Ач булсаң. Анда, мәсәлән, әгәр алайга китсә, кешенең күз алмасы кебек карап үстерә торганында теге түтәлләрдә викторияләр ята ди, мәсәлән, керәсең дә аннан чыкмыйча, үзең белән алып китмисең, ашап кына ятасың шушында, мәсәлән. Үткән берсе ашый. Үткән берсе, үткән берсе ашый, мәсәлән. Сиңа нәрсә кала анда хәзер? Шулай бит. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйткән? Галимнәр икенче дәлил. Ла яхиллу малу имриин муслим. Мөселман кешенең малы башкаларга харам. Рөхсәтсез ярамый. Рөхсәтсез ярамый. Менә пәйгамбәребез, ләкин рөхсәт иткән, кайбер галимнәр әйтәләр, бу ислам дине таралган вакытларда. Сәхабәләр күп вакытта ач булганнар бит инде, әйме? Шуңа күрә аларга пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм рөхсәт иткән дип әйтәләр. Менә керәсең дә, кычкырасың да, ләкин алар ачлыктан ашаганнар. Монда син нишләргә белмичә йөргәннән түгел. Менә бит инде бакча басып йөргәннәр, кыярларын алып чыкканнар, Нәрсә, анда алма басырга барабыз дип әйме? Ул басырга булгач бит инде ул хуҗасыз теге ташландык бакча түгел бит инде. Аның хуҗасы бит инде әгәр чыкса, яки мылтыктан аткан бит инде, я тоз белән атканнар бит инде. Ул бит димәк бирергә теләмәгән бит инде, әйме? Бирергә теләмәгәч, синең димәк хакың юк аннан алырга. Ә болай Гомуми, менә шулай юл буйларында барасың машина белән, әйме, анда җәелеп үсеп утыра, анда кукуруз. Э, төшеп, бер икене димәк алсаң, авыз итәргә, авыз итәр өчен, авыз итәр өчен алсаң ярый. Ләкин бу сиңа нәрсәгә кирәк? Ул син, син ач түгел бит инде. Ач түгел. Аның, димәк, димәк, монда нәрсә? Әл-вара дигән әйбер син сакланырга тиеш. Сакланырга тиеш монардан. Менә, мәсәлән, сез хәтерлисез бит инде, Әбу Ханифәнең әтисе, шундый кысса бар бит инде, Әбу Ханифәнең әтисе Сәбит, Сәбит. Әбу Ханифә бит инде исеме Ногман бит аның, Ногман ибн Сәбит, әтисенең исеме Сәбит. Менә шул Сәбит егет вакытында, әле өйләнгәнчегә хәтле, ул барган вакытта нәрсә бер бакча елга ага яныннан шунда бер алма йөзеп килә. Шушы бик матур алма. Шушы алманы ашый. Шушы алманы ашагач, менә җәмәгать күз алдына китереп карагыз әле. Безнең тәкъвалык һәм алар, аларның тәкъвалыгы нинди булган. Шуны ашаганнан соң, ашаганнан соң уның башына килә. Бу хуҗаны, бу бакчаның бит хуҗасы бар. Мин аны хуҗасының рөхсәтеннән башка ашадым ди. Менә сөйли башласаң инде тагы бусы да кыйсса бит инде. Җәмәгать яра сөйли башлагач инде. Аның хуҗасына бара, хуҗасы әйтә, мине хуҗасына әйтә, мине бәхиллә ди, алмаңны ашадым ди. Ул әйтә, бәхилләмим ди. Ә бәхилләмим дигән сүз бит ул ахирәткә кала дигән сүз. Ахирәт көнендә бит анда берничек тә бәхилләтеп булмый. Изге гамәлләрең белән хушлашырга туры килә. Бер шартым бар, ди, бәхиллим, ди, минем, ди, күзе күрми торган, колагы ишетми торган, кулы, аягы йөрми торган кызым бар, ди, инвалид. Шушы кызымны никахлап алсаң, менә гафу итәм, ди. Бу ул бит инде хәзер бу егетне, бу аны алып гомер буе инвалид белән торырга ул бит башына уйлый хәзер, ничек аның белән яшәргә? Ләкин Аллаһыдан курку җиңә, никахланырга риза була. Никахланалар, никахлана. Ул бит, җәмәгать, бездә генә никах вакытында кызны да, егетне шунда бергә утырталар, халык каршында, бөтенесе карап күреп тора. Ул вакытта э, кыз бөтенләй аерым, ул хатын-кызлар аерым булырга тиеш ул. Никах вакытында да э, никахтан соң керә кыз янына, ул дөньядагы бер чибәр кыз ул. Була. Аның кулы да, аягы да исән, зифа буйлы, искиткеч матур бер кыз. Хәзер исе китеп, бу шатлана инде бер караганда, әйме? Ха, йөгереп чыга хуҗасына, әтисенә әйтә, ник алдадың, ди. Алдамадым, ди, ул, ди, аның, ди, яманны, ди, күргәне юк, ди. Начарны ишеткәне юк, ди. Аягы белән, ди, начар урыннарга йөргәне юк, ди. Кулы белән, ди, харам әйберләр эшләгәне юк, ди. Кулсыз, аяксыз дип шуңа күрә әйттем, ди. Күзе күрми, колагы ишетми, дип. Ягъни моны сынап та караган инде бу егетне. Менә моның әл-вара дигән әйбер. Менә җәмәгать тәкъвалык э, кешене нәрсә эшләтә? Ул аны кинәт кенә матур шушындый хатынлы итте шушы тәкъвалык. Әллә каян теге ул бит кыз эзләргә чыкмады, әйме? Ул э, ул инде э, гыйлем алучы бер егет бит инде. Аллаһыдан куркучы. Кинәт кенә Аллаһ теле чыгарды да куйды. Йөрмәде. Очрашып, урамда кулларын тотып, кочакланышып, үбешеп, дискотекаларда тотты да Аллаһ менә нәрсә ди Аллаһ? Ва май яттакиллаһа яҗгал лаху махраҗа. Әгәр дә Талак сүрәсендә, әгәр укып карасагыз, әгәр берәү тәкъва булса ди, Аллаһка карата ди. Анарга ди Аллаһ Тәгалә мәшәкатеннән, авырлыктан чыгарга юл күрсәтер ди. Юл күрсәтә, менә сиңа юл дип әйтеп ди. Үзе ясый Аллаһ Тәгалә. Вә ярзукху искиткеч бит. Вә ярзукху мин хайсу ла яхтасиб. Һәм анарга үзе дә исәпләмәгән урыннан бирә ди ризыгын ди. Үзе исәпләмәгән урыннан. Димәк, нәрсә? Менә моның бу егеткә шушындый уңыш, шундый бәхет нәрсә э, нәрсә аркасында килде? Саклану аркасында. Ә болай алма бит инде харам түгел, әй бит. Бигрәк тә өзелеп төшкән әле ул, оны ашаган. Ләкин ул Аллаһдан курку аны нәрсә нәрсә эшләде, нинди уңышлар китерде Аллаһ субханаһу ва тәгалә анарга. Бәхетләр, бәрәкәт. Һәм шушы никахтан кем туганын да үзебез беләбез. Дөньяда иң мәшһүр булган галимнәрдән Әбу Ханифә рахимаһуллаһ дөньяга килә һәм шушы кеше э, пәйгамбәребезнең сөннәтен э, таратты дөньяга, шулаймы? Күпме хезмәт, күпме хезмәт. Һәм дөньядагы күпме кеше шушы мәзхәбтә, шушы хезмәт, аның хезмәте белән Э, хезмәтенә таянып, пәйгамбәребез сөннәтен саллаллаһу алейхи вәсәлләм үтиләр. Шулай бит инде. Менә аның җәмәгать менә бәрәкәт каян башлана. Менә ул сакланды менә шушылай э, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен. Шикле әйберләрдән сакланды. Шикле әйберләрдән саклангач, Аллаһ Тәгалә анарга юл ачып җибәрде, бәрәкәткә, уңышка таба. Әбу Ханифә рахимәһулла менә тагын шул сүз уңаеннан үзе бит инде сәүдәгәр булган бит инде. Ул бай яшәгән кеше. Аның була ничек дип әйтик инде, бергә эшли торган сәүдәгәрләр, үзе ниләр инде, компаньоннар үзе белән эшли торган. Э, ул бер партия күлмәкләр кайта, күлмәк. Ул шушы күлмәкне җибәрә икенче җиргә сатырга. Бер партия күлмәк күп кенә, ләкин ул күлмәкләрдә була гаеп. Ну, әз генә брак була инде. Инде җитешсезлек була. Недостаток. Гаеп. Шушыны җибәрә шушы кешегә әйтеп, моны алып барып сат, саткан вакытыңда ди, гаебен әйтеп сат, менә бу күлмәктә шушының кадәр э, гаебе бар дип әйтеп ди. Ул кеше алып китә, ул аны сата, яхшы гына сатып кайта, уңышлы, алып кайтып бирә акчасын, ләкин хәзер кайтарган вакытта исенә төшә дә, Акчаны биргән вакытта, Әбү Хәнифәгә акчаны биргән вакытта исенә төшә дә, гаепләрен әйтергә оныттым, ди. Ул незначительный була инде ул үзе. Незначительный була шундый. Исәпкә алынырлык та түгел. Оныттым, ди, әйтергә, ди. Сатып алучыларга күлмәкләрдәге гаепне әйтергә оныттым, ди. Шуннан соң Әбү Хәнифә Сатып алучылар артыннан җибәреп карый, аларны таба алмыйлар инде. Шуннан соң шушы күлмәк акчасын, күлмәк акчасын ул бөтенесен дә садака итеп тарата. Бөтен партия, бөтен күлмәк саткан акчаларны нәрсә аркасында инде бу җәмәгать? Әйе, Аллаһыдан, Аллаһыдан курку аркасында. Тегеләр алганнар бит инде. Менә бу шикле, шөбһәле булган әйбер, менә шундый сомнительный әйберләрдән алар шулай сакланганнар. Пәйгамбәребез әйтә, "Ва ман вакага фи шубахати вакага фил харам." Әгәр дә ди бер кеше ди э, шөбһәле әйберләргә ди, шөбһәле, шөбһәле нәрсә дигән сүз инде ул? Шикле әйберләргә ди керсә ди, шикләнгән өстенә керсә, ул вакытта ул харамга керер ди. Ягъни харамга керү ихтималы бар ди. Ул шикле бит инде. Бәлки ул эшли торган әйбер, шикләнә торган әйбер харам да булмас, ләкин ул инде харамга керү ихтималы булыр ди анарга. Ул яки харам булса харамга керә бит инде нәрсә. Шуңа күрә ул э, шикле әйберләрдән сакланырга кирәк. Ләкин җәмәгать монда икенче әйбер бар. Мәсәлән, кайбер кеше шикләнә. Бусы икенче төрле шикләнү. Бу шикне бетерергә кирәк. Үз файдаңа, үз файдаңа бетерергә кирәк бу шикне. Мәсәлән, э, тәһарәтем бар микән, юк микән? Тәһарәт алу фарыз бит инде. Тәһарәтсез намаз уку э, харам. Намазың кабул булмый. Ләкин син тәһарәт алган буласың, ләкин шикләнәсең хәзер. Тәһарәтем бармы, юкмы дип. Син, син тәһарәтем бар диеп басым ясарга тиешле. Тәһарәтем бар дип. Әгәр дә тәһарәтең бозылганлыкка яки тәһарәтең булмаганлыкка ачыктан-ачык башыңа килеп, хәтереңә килмәсә, син тәһарәтле. Син тәһарәтле. Тәһарәтем юк дип әйтеп, шикләнү аркасында тәһарәт алырга ярамый. Аңлашылдымы? Тәһарәт, чөнки син хәзер тәһарәт ал, тәһарәтем бармы, юкмы дип шикләндең, сине шайтан хәзер тагын да катырак шиккә кертә. Әгәр дә син шушы шикләнгән вакытыңда син тәһарәтем бар дип намазга бастың, ләкин намазда вакытта кайсы вакытта, кайсы мизгелдә тәһарәтең югалганны, мәсәлән, яки бәдрәфкә кергәнеңне, шунда исеңә төшердең, төп-төгәл. Бу вакытта инде син хәзер тәһарәтем бар дип уйлый алмыйсың. Аңлашылдымы? Мәсәлән, кайбер кеше, моны да әйтергә кирәк инде, монда оят юк, һава чыкты ди. Мәсәлән, һава чыкты миннән ди. Ни, э, менә берсе чыгып бара, тәһарәтем бозылды ди. Э, ничек менә һава чыккан кебек булды ди инде, һава чыккан кебек булды ди. Ә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, исне тойгынчыга хәтле яки тавышын ишеткенчегә хәтле тәһарәтең бозылмый ди. Шайтан сине шушылай шикләндереп, динне авырайтып, гел аннары шикләндерергә мәҗбүр итәчәк сине гел. Аңлашылдымы? О, бу инде җәмәгать һава бозу. Мәсәлән, һава чыкты, син адәм баласы бит инде син. Монда нәрсә? Монда бернинди әйбер дә юк, монда фәрештә түгел бит син. Аллаһ Тәгалә э, безне шушындый әйберләр белән яраткан. Аны берни, бер нәрсә дә юк монда, бернинди оят юк. Исне тыйсаң, бәлки кеше саңгыраудыр, мәсәлән, әй бит. Саңгырау. Исне тыйсаң һәм яки тавышын ишетсәң генә бозыла тавыш, э, тәһарәтең. Менә җәмәгать шушылай. Әгәр юк икән, син шикләнергә тиешле түгел. Бу әйберләрдә. Ләкин харам белән хәләл араларында ярый микән, юк микән дип шикләнәсең. Э, мәсәлән, бер кеше сине э, мәҗлескә чакыра, син беләсең, мәҗлескә чакыра торган кеше бөтен аның кергән малы күбрәк, күбрәк. Гел аракы сата ул, аракы сата да һәм аның бөтен кереме аракыдан. Күбрәк, мәсәлән, сату итә, ләкин э, аның сәүдәсенең кереме 80% э, аракыдан яки анда дуңгыздан. башка харам әйберләрдән, яки тәмәкедән. Харам бит инде. Егермесе хәләл. Ипи янда, фрукты, башкалар. Менә шушы кеше чакырса хәзер син ул нинди акчага, харам акчага, э, харам акчаларга керә дә шушы харам э, ризык белән хәзер пешерә бит инде ул. Яки авыз ачу мәҗлесенә чакырырга мөмкин. Яки болай мәҗлескә чакыра, яки ашка чакыра, нинди дә булса. Син аны беләсең, син аны беләсең, харам ризык кергән, харам, харам сата ул. Һәм син шикләнәсең хәзер. Шикләндең икән, шикләндең икән хәзер, син харамга керәсең хәзер. Анда галимнәр әйтәләр, ул кешенең инде барып ризыгын ашарга ярамый. Чөнки ул харамнан кергән. Мәсәлән, э, имам Мәликтән гыйлем ала имам Шәфигый. Имам Шәфигый шәкерте була инде имам Мәликнең. Бер вакытны керә дә, э, гел ул аны имам Мәлик кызына мактый. Имам Шәфигый шундый, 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 шундый дип инде. Хәзер чакыралар кунакка, ризык куялар да, э, имам Шәфигый күп ашый, күп ашый. Хәзер бу карап тора, ник күп ашый бу? Аннары соң э, куялар янына ни комган белән су, таз белән шушында төнлә торып тәһарәт алып тәһәҗҗүд намазына. Галим бит инде шундый тәкъвалардан. Э, хәзер ята бу, иртәнге намазга гына тора. Карыйлар, э, кызы карый, су, суга тимәгән, бернинди комганда су кимемәгән, урыннан кузгалмаган. Әтисенә әйтә, бу нәрсә, мактадың, мактадың бу кешене, ди, э, үзе күп ашады, ди, э, җитмәсә, ди, төнлә намазга тормаган, ди, тәһарәт тә алмаган, ди, нәрсәсе бар инде аның, ди. Һәм шуннан сорый имам Мәлик, менә, ди, хәзер мин шикләнәм, ди, күп кешедә, ди, харам ризык, ди, ә имам Мәликтә харам ризык булуы мөмкин түгел, шуның өчен күп ашадым, хәләл ризык булганда, ди, күп, күбрәк ашадым мин, ди. Ә ул күп вакытта болай да ач була ул. Имам Шәфигый шуңа күрә әйтә, мин, ди, күбрәк ашадым шуның өчен, ди, синдә, ди. Күп ашавымның ди, күбрәк ашавымның ди, ул барыбер безнең хәл күп ашамаган инде. Шулай бит инде. Аны алай уйлап утырмагыз, шуңа күп ашаган дип. Ләкин ул ул заманда инде ул анда бездәге шикелле ризык бездә, әгәр дә ул хәзер күрсә безнең андагы э, мәҗлесләрдәге ризыкларны, никахлардагы ризыкларны, анда исләре китәр иде аларның. Ул инде аларның исәбе буенча ул күп ашаган инде. Ә, ни өчен ди мин ди тормадым ди э, төнлә намазга ди суга тимәдем ди. Мин ди э, ястү намазын укыганнан соң яттым ди. Һәм мин ди тик йокламадым мин ди. Мин ди хәдисне уйлап, фикерләп ди яттым ди. Шуннан хәзер хәтерләмим, ничә файда алдым мин. Менә санап чыга, күпме файда алдым шушы хәдистән ди. Һәм мин ди иртәнге намазны укыдым ди, ястүнең тәһарәте белән ди. Беләсезме, без бит карыйбыз да тышкы якка, шулай хөкем чыгарабыз бит инде, әйеме? Һәм ул шушы хәдисне уйлап, фикерләп, аннан бик күп файдалар алган. Мәсәлән, ул нинди хәдисне Әбу Гумәйр дигән теге кечкенә малайның кечкенә кош үлә бит, үлә дә Пәйгамбәребез анарга ничек иттереп әйтә, Я Әбә Гумәйр, мәдә фәгалә Нугайр, ни Нугайр була инде кошның исеме, шушы Нугайр э, нәрсә эшләгән инде, ник үлгән инде ул дип шулай юата бит инде баланы. Мин шуны уйлап яттым ди, шуннан ди бик күп файдалар алдым ди. Мәсәлән, анда пәйгамбәребезнең ничек иттереп балалар белән уйнаганы, ничек иттереп шаярганы, ничек иттереп юатканы, кош асрарга мөмкин икәнлеген аңладым ди шушыннан ди, кош асрарга. Менә бик күп файдалар алдым ди шуннан ди. Менә бусы инде сүз уңаеннан гына теге ашау мәсьәләсеннән киттек бит инде. Димәк, әгәр дә бер кеше харам кәсеп итә икән, аның, димәк, мәҗлесендә нәрсә, анда хәләл ризык була алмый бит инде, хәтта бәлешләрен пешерсә дә, хәләл ит алса да, мәсәлән, ул бит инде харамнан кергән. Шуңа күрә, димәк, анда бару шикле, ә шикле әйбердән, димәк, сакланырга кирәк. Аннары менә тагы сорау бирделәр. Берсе китерә, мин сиңа 100 литр бензин китердем мин сиңа, ди, бер каядыр машинада эшләүче. 100 литр бензин. Бер бочка белән цистерна белән яки солярка. Менә ди сиңа 30 сумнан ди. Карыйсың тегендә 70 сум, 70 сум солярка. Бу сиңа 30 сумнан или 40 сумнан. Ярты, ярты гына бәясе. Яки бензин. Тегендә 55 сум, монда 30 сумга сата ул. Ул инде аңлата инде сиңа, фәлән тегән, менә шулай эшләдек, менә болай эшләдек, менә ул ни, берни урлаган түгел. Ләкин каян килгән шуңа әле бензин шикле, урлаган дип тә әйтеп булмый, урламаган дип тә әйтеп булмый. Син бу бензинны алырга тиешме, юкмы? Юк. Син чөнки бу шикле әйбер. Шикле әйбердән сакланырга кирәк. Һәм күп кеше менә шушылай әйтә. Хәзер алдың әйбит. Һәм ә, мин ди бер намаз укучыга саттым инде, алды ди. Ул сине мисал иттереп сөйли әле. Икенче кешегә ул синең намаз укыганыңны белеп, теге урламаган итмәгән дип сөйли. Икенче кешегә каян ал, чынлап та каян алганын сөйли. Һәм теге кеше белән икәү сөйләшәләр. Менә мин муллага барган идем, мулла алды, тоже менә ни, әйбәт. Һәм шулай сүз китә. Ә, тегеннән мулла яки ни, намаз укучы, фәлән мәчеткә йөрүче урлаган бензинны алып ята. Дип әйтеп. Менә нәрсә өчен әйтә пәйгамбәребез. Әгәр дә ди сакланса шикле әйберләрдән ди, ул кеше ди динен дә саклый ди һәм ди намусын да саклый ди. Менә шуңа күрә, җәмәгать, әгәр дә ерак йөрисең икән, шикле, шөбһәле әйберләрдән, ул вакытта э, син үзеңнең динеңне һәм иманыңны, намусыңны саклаган буласың. Шуңа күрә, әгәр дә кеше шикле әйберләргә керде икән ди, ул вакытта ул кеше харамга керүе ихтимал, ди инде. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм аннары мисал китергән. Кәрраги яр'a хәүләл хима юшику ан яртага фихи. Әлә вә инна ликулли мәликин хима. Бу ди көтүче кебек ди. Ул ди көтүче, мәсәлән, сарык көтүе яки сыер көтүе көтә. Көтү, зур көтү, һәм ул аны бит инде көтүлектә көтә, һәм шушында бер ди урын бар. Шушындый, ничек дип әйтик инде аны, саклана торган э, урын яки әйтик заповедник, яки охраняемая зона дип язып та куйган булалар, әле әйме? Менә ул аерылмый да, менә монда син көтү, э, э, көтәсең, ә монда шушындый не граница һәм тегендә бер начальникның, берәр патшаның җире. Хәзер синең син төгәл белмисең, каян башлана ул, каян башлана. Син инде сарыкларыңны, көтүеңне ерактарак йөртергә тиеш. Югыйсә, сарык бит сорап тормый ул, керә дә китә, сыер булсын, сарык булсын. Син ерактарак йөртергә тиеш. Ни өчен? Чөнки син кереп китүең мөмкин шушы саклана торган җиргә. Ә саклана торган җиргә кердең икән, сиңа инде я штраф була инде, берәр нинди наказание була, шулай бит? Менә шикле урыннарга көтүен керткән көтүче кебек дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Нинди матур мисал, шулай бит? Монда син кер, э, йөрт рәхәтләнеп терлекләреңне, күпме телисең шуны хәтле. Ләкин менә монда шикле урынга патшаның җиренә кертә күрмә. Һәм пәйгамбәребез әйтә, һәрбер ди патшаның ди саклый торган урыны бар инде аның ди. Шуңа күрә ди, э, әле әле ва инна хималлаһи махаримуху ди. Шулай түгелме, ди, Аллаһ Тәгаләнең дә, ди, саклый торган җирләре бар, ди, һәм ул аның, ди, харам кылган әйберләре, ди. Харам кылган. Менә, менә мәсәлән, харам дип әйтәбез бит инде. Харам дигән сүз без шуның кадәр шундый бер без, ну, без күз алдына китерәбез инде шулай э, бик пычрак, шушындый нәҗес, шушындый куркыныч бер әйбер, әйме? Ләкин харам дигән сүз ул саклана торган урын дигән сүз ул. Саклана торган урын. Аллаһ Тәгалә анда кермәскә кушкан. Керү куркыныч. Мәсәлән, мәсҗидкә, мәсҗид харам дибез, әйеме? Мәсҗидул харам. Харам мәчете. Ник? Заповедная мечеть. Саклана торган урын. Анда нәрсә? Нәрсә? Харам. Анда бозыклык кылу, бозыклык кылу һәм хәтта гадәти хәләл булган әйберләрне дә, мәсәлән, анда эшләргә ярамый, ауларга ярамый, кош кош үтерү ярамый, ауларга ярамый, ботаклар сындырырга ярамый. Берәр инде югалган әйбер күрдең, мәсәлән, таптың аны, алырга ярамый. Менә харам әйбер. Харам, шул саклана торган урын. Аллаһ Тәгалә менә монда якын килмәгез дип әйткән. Исерткечкә якын килмәгез, зинага якын килмәгез дип әйткән бит инде. Ул аның саклана торган шушындый территориясе, анда керергә ярамый. Менә шушылай дип аңларга кирәк харам дигән әйберне. Харамга керү куркыныч. Э, харам дигән, мәсәлән, шулай ук кеше мөхтәрәм, мөхтәрәм дип әйт, мөхтәрәм диябез, әйме? Яки хөрмәтле. Нәрсә дигән сүз ул? Хөрмәтле. Хөрмәтле ул син, менә әгәр дә син берәр кешегә син бик хөрмәтле кеше дип әйтәсең икән, яки чыгыш ясаган вакытта хөрмәтле җәмәгать дип әйтәсең икән, син аларга әйтәсең, сезнең малыгыз Сезнең намусыгыз, сезнең каныгыз, сезнең тормышыгыз миңа харам, сез миңа кагылгысыз, ягъни уважаемые дигән сүз дип тәрҗемә ителә ул. Хөрмәт дигән сүз харам дигән сүздән алынган. Хөрмәтле. Димәк, әгәр дә бер кеше сиңа хөрмәтле булса, син аның гайбәтен сөйлисең икән, шушы хөрмәтне боздың. Чөнки син харамга кердең инде. Синең хөрмәтле дигән сүзең дөрес түгел хәзер. Ну, күп вакытта нәрсә, трафаретный э, сүзләр белән инде әйтелә ул. Хөрмәтле кайвакытта белмисең дә син анда кемне хөрмәтле дип әйтәсең. Хөрмәтле булса, димәк, хөрмәтле кешенең э, синең аларның малы сиңа харам. Аларның каны харам. Аларның намусы харам була. Менә ул хөрмәтле була инде. Шуннан соң Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, "Әлә ва инна фил җәсәди мудатун" Дөреслектә, ди, дөреслектә кешенең ди тәнендә ди бер ит кисәге бар ди, кечкенә генә ит кисәге бар ди. Иза салахат салахал җәсәду куллуху. Әгәр дә ул Төзек булса, ул сәламәт булса, исправный булса, шушындый, ул вакытта салахал җәсәду куллуху, ул кешенең ди тәне сәламәт булыр ди. Кешенең тәне сәламәт булыр. Монда инде җәмәгать э, теге медицина ягыннан э, бармый бәяләү. Кеше медицина ягыннан түгел. Әлбәттә, кешенең йөрәге таза булса, медицина ягыннан да әйбәт инде. Ләкин монда икенче әйбер турында сүз бара инде. Кешенең калебе турында. Ва иза фәсәдәт, фәсәдәл җәсәду куллу. Әгәр дә ул кешенең тәне бозык, ә, әгәр дә ул кешенең ит кисәге бозык булса ди, бозык булса, кешенең тәне дә бозык булыр ди. Әлә вахиял кальб. Ул Кешенең шушы ит кисәге йөрәк түгелме, ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Ягъни, димәк, әгәр дә кешенең йөрәге, йөрәге, кешенең командиры, командиры, командир, ул әмир, президент, әгәр дә яхшы булса, тәрбияле булса, Кешенең тәне сәламәт булыр дигән сүз, кешенең әгъзалары гел яхшы, изге булган гамәлләрне генә кылыр. Чөнки менә бу, менә куллар, менә шушы кул, ул, ул солдат. Аяклар солдат. Күз, солдат. Колак, солдат. Хәзер гайбәт сөйләргә тотындылар, әй бит бер кешенең. Хәзер колак солдат бит инде. Приказ бирә йөрәк, сразу тыңлама ди. Тыңлама, китеп, сразу китеп барасың. Яки туктатырга тырышасың да, яки китеп барасың. Күзең, күзең харамга э, кара, кара, карый башлый икән, йөрәгең приказ бирә. Иман белән тулган шушындый Аллаһ Тәгалә тәкъвалык биргән йөрәк приказ бирә сиңа анда карамаска, харамга. Колагыңа кешенең сүзен тыңламаска, колак теге тәрәзәдән яки ишектән замочный скважинадан карап яки тыңлап йөрергә йөрми ул кеше аннан соң. Кеше белән кызыксынмый кеше тормышы белән. Нәрсә икән, кая барды икән, нишләде икән, нинди акчага барды икән, нинди акчага алды икән дип, бөтенләй исе дә китми ул аның. Чөнки ул йөрәге аның әйбәт. Аягы, кулы солдат. Куллары белән ул изге эшләрне генә эшли, садака бирә, кешеләргә ярдәм итә. Аягы белән Аллаһ юлында йөри күбрәк. Чөнки йөрәге куша. Менә шуңа күрә калебем чиста минем дип әйтеп, э, динсез яшәгән кешеләргә бу мисал булып тора. Синең калебең әгәр дә чиста булса, изге, тәкъва булса, ул э, синең калебең әмер итәр иде сиңа мәчеткә килергә, дәрескә барырга, вәгазь тыңларга, намазга, уразага, зәкят бирергә, садака бирергә, изгелекләр кылырга сиңа йөрәгең әмер бирер иде. Шуңа күрә җәмәгать ул нәрсә? Үзәк дип атала, центр. Центр. Шуңа күрә тәрбияләргә кирәк менә шушы йөрәкне. Бөтен кешенең теленә чыга торган да, э, теле сөйли торган әйберләр дә, күзе кая карый, колагы нәрсә ишетә, кулы, аягы э, нәрсә эшли, боларның бөтенесе дә бәйле калеб белән. Әгәр дә кешенең калебе начар икән, тәрбиясез икән, ул кеше аягы белән начар урыннарга бара, кулы белән изгелекләр эшләми, күзе белән дә, колагы белән дә, теле белән дә Аллаһ риза була торган эшләрне эшли алмый. Чөнки җәмәгать аның калебе бозык. Шуңа күрә менә җәмәгать менә кешенең иң кирәкле урыны аның калеб. Шуңа күрә пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва сәлләм гел дога кыла торган булган, Аллаһуммә я мукаллибал кулуб, сәббит кальби аля диник. Эй Раббым, син калебләрне әйләндерүче, калеб дигән сүз ул болай да әйләнә дигән сүз, әйләнүче дигән сүз, калеб. Инкалаба янкалибу мәсәлән, әйләнә. Калебләрне әйләндерүче безнең калебләребезне беркет динеңә дип әйтә торган булган. Шуңа күрә җәмәгать менә бу шулай ук э, дәрес булып тора безгә, үзебезнең калебләребезне тәрбияләргә. Ә калеб тәрбияләнә җәмәгать нәрсә белән? Гыйлем белән. Файдалы гыйлем белән. Менә шушы э, карап укыйбыз шушы хәдисләрне, Коръәнне, күзебез ул канал, калебкә керә, аннары ишетәбез, ишетеп тыңлап утырабыз, шулай ук ике колактан керә, калебкә агып керә, савытыбыз тула, нур белән тула, иман белән, гыйлем белән, тәкъвалык белән, иншааллаһ. Әгәр дә инде ул теге каналлары бик нәзегәймәгән булса, анда тромбалар булмаса, теге медицина ягындагы кебек тромбалар булмаса, барып җитә инде. Барып җитә һәм иманыбыз куәтләнә торган була, иншалла. Менә җәмәгать шул. Шушы хадис. Бу хадисне имам Бухари һәм Муслим риваять кылалар. Ике сахих китапта килә шушы хадис, җәмәгать. Аңлашылгандыр дип уйлыйм. Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы, изге гамәлләр кылырга, изге, файдалы гыйлемнәр алып, файдалы, изге гамәлләр кылып яшәргә насыйп итсә иде. Субханак Аллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, настагъфирука ва натубу илейк.